Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 11 июнь шәршәмбе көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшырубызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия Австриядагы һөҗүмнән соң кайгы белән уртаклашты. Тышкы эшләр министрлыгы оештырылган һөҗүм вакытында мәктәптә Төркия ватандашларының булып булмавын билгеләр өчен Австрия җитәкчелеге белән элемтәдә торуларын белдерде. Төркия Австриянең Грац шәһәрендәге бер мәктәпкә ясалган кораллы һөҗүмгә борчылуын җиткереп, гомере өзелгәннәрнең гаиләләре һәм Австрия халкының кайгысын уртаклашты. Төркия Тышкы эшләр министрлыгы сишәмбе көнне белдерү ясап, Австриянең Грац шәһәрендәге бер мәктәптә бүген оештырылган кораллы һөҗүм кайгыга салды, диде. Мәскәүдә Русия-АКШ сөйләшүләренең 3нче турына күп калмады. Бу хакта Русиянең АКШтагы илчесе Александр Дарчиев белдерде. Дарчиев тарафларның ике яклы дипломатик мөнәсәбәтләрдәге ярсыткычларны киметергә юнәлешәкләрен әйтте. Русиянең АКШтагы илчесе ике ил арасындагы сөйләшүләрдә яңа турның Мәскәүдә узачагын ачыклады. ТАСС хәбәр агентлыгына сишәмбе көнне белдерү ясаган Дарчиев, карарның башлангыч булуын һәм төп мәсьәләнең үзгәрмәвен, ике яклы дипломатик мөнәсәбәтләрдәге хозурсызлыкларны җиңеләйтү булуын җиткерде. Сөйләшү турының исә озакламый чынга ашачагын әйтте. Русия-Америка мөнәсәбәтләренең әле тиз генә җайга салынмаячагын, бу барышка Ак йорт оппозициясе гына түгел, шул ук вакытта Русиягә каршы чыгучы лобби урын алган конгресстагыларның да комачаулавын моннан алда әйткән идем, диде ул. Лос-Анджелес мэры шәһәр үзәгендә урамга чыгуны тыйды. АКШның миграция һәм тамгахана полициясе басып алулары аркасында дәвам итүче протестлар, вандаллык һәм бәрелешләрдән соң төндә урамга чыгу тыюы игълан ителде. Лос-Анджелес мэры Карен Басс иртәнге сәгатьләргә кадәр күзәтелгән бәрелешләр, талау һәм вандаллык очракларыннан соң шәһәр үзәге өчен урамга чыгуны тыйды. Урамга чыгу сишәмбе кичке сәгать 8-дән алып чәршәмбе иртәнге 6-га кадәр тыелды. Тыю үзәктәге 1 квадрат чакрымлык мәйданны үз эченә ала. Лос-Анджелес үзәгенең кайбер төбәкләрендә җомга төненнән бүгенгә кадәр көндез һәм кичке сәгатьләрдә башланган протест чаралары сишәмбегә кадәр барды. Шәһәр мэры Карен Басс дистәләрчә протестчының US 101 автоюлыннан узарга тырышуын, биналарга граффити ясавын һәм тәрәзәләрне ватуын әйтте. Калифорниянең сәяси лидерлары Трамп җитәкчелеген чараларны китереп чыгарган качакларны басып алуны туктатырга чакырды. Губернатор Гэвин Ньюсомның ризасызлыгына карамастан, илбашы Трампның Калифорнияга милли сакчы һәм диңгез пехоталарын җибәрү карарыннан соң киеренкелек тагында үсте. Медицина чыганакларына күрә, Израиль соңгы тәүлектә тагын 64 фәлестинлене үтерде һәм 200дән артык кешене яралады. Ачлык белән көрәшүче һәм ярдәм эзләгән ким дигәндә 19 кеше Тель-Авив җитәкчелеге хуплавындагы Гүя Газзе гуманитар ярдәм вакыфы янында Израиль көчләре тарафыннан атып үтерелде. Шаһитлар әйтүенчә, Израильнең квадрокоптер кешесез һава аппаратлары ярдәм тарату урынында гражданларга ут ачты. Англия, Австралия, Канада, Яңа Зеландия һәм Норвегия фәлестинләргә каршы кырыслыкка этәрүләре нигезнәмәсе белән ике чиктән тыш уңчы Израильле министрга карата чикләү кулланды. Израильнең финанс министры Бецалель Смотрич һәм милли куркынычсызлык министры Итаман Бен-Гвирга сәяхәт тыела һәм мал мөлкәтләре туңдырылачак. Санкциялар Газадагы сугыш вакытындагы тотышлары белән бәйле. АКШ һәм Кытайның югары дәрәҗәле рәсми затлары Лондонда 2 көн барган югары дәрәҗәле сөйләшүләрдән соң сәүдә сөйләшүләрен үстерү өчен бер кыса өстендә килеште. АКШның сәүдә министры Говард Лютник сирәк очрый торган минераллар һәм магнитлар мәсьәләсендәге килешмәүчәнлекләрнең килешүнең бер өлеше буларак чишеләчәгенә өметләнүен җиткерде. Ләкин кысаның һаман да Вашингтон һәм Пекин җитәкчелегендәге лидерларның раславына ихтыяҗы бар. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз.
Бу Газадан килгән видео язмаларда ишетелгән тавыш. Бүгенге сугыш кырларындагы тавыш. Кешесез хава аппаратлары. Хәрби операцияләрдә кулланылган дроннар. Әмма бу эшнең бер үзенчәлеге бар ул да булса, бүгенге көндә дроннарны һәрвакыт кешеләр контроль итми. Моннан ары ясалма фәһем, кемнең яшәячәген, кемнең үләчәген хәл итү барышында катнаша. Ясалма фәһемнең көндәлек тормышта һәм эш дөньясы өчен камилләштерү чоры төгәлләнде. Моннан ары сугыш төбәкләре бу технологиялар сынап корылган яңа мәйданнарга әйләнде. ТРТ Глобаль подкастның бүгенге чаралышында Озан Ахмед Четиннең 2025 елның 2 май көнне чыккан хәрби механизмның күтәрелеше ясалма фәһем сугышның тизлеген ничек билгели исемле язмасын тәкъдим итәбез. Ясалма фәһемнең бик тиз үсеш алуы дөнья күләмендә бик күп борчылуга сәбәп булды. Әмма булар арасында иң куркыныч булганы моннан ары сугышларда кулланыла башлануы. Ким дигәндә 20 илнең хәрби ясалма фәһем программасы бар. АКШның автоном машиналардан сугыш кырындагы буйрук системаларына кадәр 800-дән күбрәк ясалма фәһем проекты бар. Айруча Кытайда акыллаштырылган сугыш инвестицияләренә тизләтә. Һәм Русия һәм дә Украина дәвам итүче сугыш вакытында ясалма фәһем коралларын кулланды. Ясалма фәһемне күзәтү системаларына меңләгән видео агымын бер юлы карыйлар. Үз идарәле автоном дроннар һәм кибер берәмлекләр тәмәкләрне максатларына табып күзәтә ала. Һава саклану системаларына кешеләр ирешә алмаган тизлек һәм сизгерлек белән реакция күрсәтә ала. Ләкин иң куркыныч булганы бу буйрукларның күбесе кешенең бик әз катнашуы белән яки тулысынча алгоритмнар белән бирелә. Яшәү һәм үлем карарларын моннан ары кешеләр түгел, күбрәк машиналар, механизм аппаратлары кабул итә. Мәсәлән, Газада. Плюс 972 һәм Локалкал тарафыннан басылган хисапларга күрә, Лаванда, Эти Койда һәм Инҗил кебек исемнәр кушылган ясалма фәһем системалары Израиль армиясе тарафыннан һава һөҗүме тәмәкләрен билгеләү өчен кулланыла. Лаванда шәхесләр кәйнәле, телефон язмалары, социаль медиа һәм хәрәкәт үрнәкләре кебек зур мәгълүмат җыелмаларын анализлап, сугышчы төркемнәр белән бәйләнешле булуы уйланылган кешеләрне билгели. Эти Койда программасы Хамас әгъзасы булуы фаразланган кешеләрнең өйләренә кайткан чакта, ягъни гаиләләренең ярында булганда нишан итеп алу өчен кулланылган корал. Инҗил исә корал саклагычлары яки командалык үзәкләре кебек юк ителәчәк биналарны билгеләү өчен проектланган. Бу система граждан биналарга һөҗүмнәрне легаллаштыру өчен дә кулланыла. Проблема нәрсәдән соң? Бу системаларны фаш иткән журналистларның берсе булган Израильле тикшерүче журналист Ювал Абрахам фикеренчә, бу нишан алу барышларында кеше контроле бик шикләнгән. Кайчагында тәмәк бары тик берничә секундалык соңарудан соң раслана алына. Ювал бу системалардан берсенең ничек эшләвен булай дип аңлата. Аппарат Газадагы кешеләрнең мәгълүматларын җыя һәм аларны бер белән 100 арасындагы билге белән бәяли. Бу билге кешенең хәрби төркем белән бәйләнешле булу ихтималына карап билгеләнә. Ювал үз чыганакларына нигезләнеп, Израиль гаскәренең бу системаның якынча 10% тирәсендә хата ясавын белүен әйтә. Ягъни кайбер очракларда тулысынча тыныч халыктан булган граждан кешеләр яки бары тик тирәләп бәйләнешләре булучылар ялгыш рәвештә тәмәк итеп ишаратлана. The way it works is, for people who don't know, like Ясалма фәһемнең сугыш кырына керткән үзгәрешләре бары тик кораллар белән генә шекле түгел.
Ясалма фәһем сугышларның ничек башлавын, ничек артуын һәм ничек контрольдән чыга алуын да үзгәртә. Моны шушы рәвешле ясый. Еңелек ясалма фәһем бар нәрсәне тизләндерә. Алгоритмнар янауларны миллисекундалар эчендә абайлап алып җавап бирә ала. Бу да бәрелешне башлату мизгелен азайта. Элек лидерларның уйлау өчен ия булган вакыт хәзер инде югала. Икенчесе, ясалма фәһем буталчылыкны тудыра. Элегрәк илләр ниятләрне күрсәтү өчен хәрби хәрәкәтләр яки рәсми белдерүләр кебек анык стеналарга таяна иде. Бу ялгыш аңлауларны һәм бәрешләрне тоткарлауга ярдәм итә иде. Ләкин ясалма фәһем системалары һәрвакыт алдан күрүчән хәрәкәт итә алмый. Карарлар механизм аппаратлары тарафыннан кабул ителгәндә һәм белгечләр дә хәтта бу карарларга ничек киленүен аңламаган очракта бер илнең чынлыкта нәрсә планлаштыруын әйтү авырлаша. Бу билгесезлек паникага яки тоткарлаучы һөҗүмнәргә сәбәп була. Көндәшләр үтә күренмәле булмаган механизм аппаратының нәрсә ясаячагын белә алмаган өчен беренче һөҗүмне ясау ихтиҗын хис итә ала. Ниһаять, ясалма фәһем системалары кеше контроле булмыйча бер-берсенә реакция ясарга мөмкин. Үз өдәреле дроннарның автоном саклану системаларын эшләтеп җибәрүен уйлагыз. Бу вазгыять ясалма фәһемнең тизлеге белән кискенләшеп, теләнмәгән сугышка юл ача. АКШ гомум штабының элекке башлыгы генерал Марк Милли ясалма фәһемнең бик тиз үсүен кисәтә. Милли ясалма фәһемнең бик көчле булуын һәм алдыбыздагы 10 белән 15 ел эчендә хәрби операцияләрнең командалыгын һәм контролен үз өстенә ала алачагын әйтә. Роботлар белән берләштерелгән очракта алга киткән армияләрнең зур өлеше автоном, үз идарәле торышка әйләнә ала. Бу үзгәрештең җилкәнле көймәләрдән учкыч корабларына авиайорткычларга күчеш кадәр зур һәм тиз үзгәреш булачагын белдерә. Artificial intelligence is extremely powerful. It's Бу coming яңа сугыш төрендә иң зур югалту вакыт була. Уйлау вакыты, сораштыру вакыты һәм игътибар белән карарга килү вакыты. Алдынгы технологияләрнең үсеше хикәянең бар итеп бер өлеше генә. Төп мәсьәлә җәмгыятьләрнең буларны ничек итеп куллануына сайлап алуы һәм никадәр алга китәргә теләүләре. Үз идарәле автоном системалар заманча модерн сугыштың төп өлешенә әйләнгән саен. Буларны куллану карарлары киләчәктәге берлешләрнең шәкелен, формасын билгеләячәк. Бу системалар тизлекне һәм көчне тәкъдим итә, әмма бер үк вакытта риск, буталчылык һәм кеше хөкеменең югалтуын да китерә. Механизм аппаратлары тагын да күбрәк контрольгә ия булган саен, чынлыкта беркемдә идарәдә булмаса, нәрсә булырсың? Бүгенге язманың ахырына якынлаштык. Безне тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Бүгенге язмабыз ТРТ World'та чыккан мәкаләгә нигезләнеп әзерләнде. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Nogayca nasihatler. Bek sıyırlı tınılavçılarımız buyuma acide bek köp sır var baresinde haberlasamız. Allah'tan bizge emri, bes parizdan birevi, mübarek yer Mekke'deki Kabe'de tavaf bolgan. Tagı Arafat'ta turup,
müminlerden bara barşa dua etkenleri bolgan. Sosu parız ibadetke acı dep at verilgen. Medine'ge barıp Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın kabrini aleyhissalatü vesselam ziyaret ben süygümüzdü körşötkeni savap bolgan. Allah'tın emirleri nınla hikmet bilen tolgan. Acı degen parızdan, neşe hikmetlerinden bir keseyi nav bolgan. Erkim sosu mübarek orunlarga baralsa, köp şerefli ibadet bolgan sosu acimen, ullu makamlarga ozgan. Acidin kıymatına misal bolsa, bir asker padişahın has gününde bayram etken vakitta başçılardın işinde sosunlarga kusulup padişahın erkimge etken ilgiligine ol asker em yetken. Bir acı aynı solay halktan birev bolsa tagı mertebeler ötüp ketken abıraylı velidey dünya tögörögünün ullu Rabbi huzuruna yaratuşu kudayına barıp soga tagat kılgan. Bir basına bolmay turup, müminlermen barabar sosunlarga kosulganga, nav barabarlık sebebimen imanına kuvat gelgen. Özü yalgız kalmaganga, yamagat tagatından sosu em nasip algan. Sosu acı ibadeti inangan Müslümanga bir mübarek aşkış bolup közümünen könlüne neşe maneler aşkan. Aldın sonun kalbinde Rabbimizin neşe ullu azamatı körülgen. Nege dese milyonlagan Müslümandın barabarşa yalbarganın körgen sebep insanlardın sütübüne yalbarganı bir kuday elbet üykön Rabb bolgan dep imanı berkigen. Ziyadası so ibadet, ereklerde köstörgen dürbün bolup hacige, yaratuşu hak Rabb'ın Allah bolgan mertebede sonsuz isterini anlavga yol aşkan. Başka sözben aytılsa, haktın azamatına acideki milyonlagan insanlardan kulluğundan isse kavup so mümin, kaydey ükön bir Rab'ga kulluk etkenin bilgen. Acideki nişanlarman, Kabe, Arafat, Minaman, Müzdelife, Safa, Merve, Tagı, Şeytan taslağıman, kalbine em hayalına, ketken sayın kengeygen, tagat, kulluk manesinde köp tögörekler aşılgan.
Allah'tın azamatı sosu mümin köңlünde katın katın kötörülüp, Rabbına biraz taga yuuklukka bargan üçün, barı işinde tuğgan istilik ben hararet, esine kelgen hayret, yüregünü bilegen sosu Rab'daki heybet, Allah üken, er zattan taga üken manalarına kelgen, Allahu Ekber sözümen köңlünü yatыстырgan. Tagı neşe allermen aşılgan so mertebeler, sosu söz ben alemge bildirilip aytılgan. Ene sosu hikmet ben Allahu Ekber degen söz acide em yamagatban kılıngan namazlarda kayta kayta aytılgan. Rabbimizden bizlerden tilegeni yamagatpan ibadettin hakikatı, su acide begi yükön tagı ullu keppinen tabmanemen körülgen. Aciden son navmane türlü türlü derecemen bayram namazlarında, em yamgır namazında, künmen ay tutulganda kılıngan namazlarda, em yamagatpan kılıngan vakit namazlarında, müminlerden yığılskanı er ibadette körülgen. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Мақтарам таңышар, Түркия Авазы радиосыдан татар түріндегі тапшылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.